Сәхнәлә Учалы филармония солисты Элиза Галимова һәм Сибай дәүләт филармония солисты Дим Шәрәфиев. Мин һине шугындай һагындым, көйе яңгырай. Йөребер тыныслыгын тәмин итеп, әлеге көндә махсус хәрби операциягә катнашучы батыр егетләребезнең әсәйләренә, хатыннарына багышлана был музыкаль номерыбыз. Элиза Галимова, Дим Шәрәфиев. Һәм Урал табиғи ансамбле солистлары, Башкортстан артисты Марат Усманов, Әлия Барабик.